Devam etəbiz. Bugün özünün 60 yaşlık юбилейін zor çirkli oğlunda tuğub üsken hürmetli milletdaşыбыз Kabir Abdulkadir ula Şafiyev karşılayıp. Onu әлеге гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Идилә, кызлары Расимә, Раилә гаиләләре белән, ыныклары Динара, Ринат, Рәйхан, Диния һәм Камилә, шулай ук барча туганнары да котлыйлар. Тормышта безнең газизыбыз шын ир-ат була белде. Ул шын мәгънәсендә гаиләсенә хуҗа, башлык. Шуңадыр да инде хатыны бәхетле, балалары шундый тәртипле, акыллы һәм олы дәрәҗәләргә ирешкән шәхесләр. Кәбир бер кайчан тынгы белми торган кеше. Ул нидер эшләргә, тормыш барларга омтылды яшьтән ук. Бер кайчан да аның тарафыннан рәнҗетерлек сүз ишетеп булмый. Киресенчә, ул һәр сүзен үлчәп, уйлап кына сөйли. Яратканым, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котларга. Минем сиңа булган хисләрем һич кенә дә сүнмәде гомер барышында. Киресенчә, мин сине яңа ярату белән сөя башладым. Әлеге яратуда хөрмәт хисе нык тантана итә. Яратам дигән сүземне җиткерәм туган көндә. Бүген бик матур тантана бездә бит дуслары иде. Яраткан тормыш иптәшем Әкрәм генә картайдык. Шөкер, сөекле оныклар кулга алып кычалдык. Тик бу гомернең уртасы, азагы ерак әлдә. Насып итсен тик бәхетләр татырга гомереңдә. Балаларыбыз урнашкан, бар затыбыз бар инде. Димәк, безнең гомерләрнең иң матур чагы килде. Яраткан әткәебез, кадерле бабакаебыз. Кабат матур җәйдәр белән синең туган көнең җитте. Башлап, сиңа чын әти була алганың өчен, безнең бала чакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк бастырырга ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсебез килә. Без күпме генә зурлар булып, аерым яшәп, үз гаиләләребез булса да, авыр чакта һаман синең киңәшләреңне көтәбез. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Сез әни белән икегез дә бер-берегезне меңләгән кешеләр арасыннан табып, үз вакытында гашыйк булгансыз. Кайткан сайын безнең күңелләр сезне күреп шатлана, чөнки сез элеккегедәй бер-берегезне яратып, күзгә күз карашып, безне шатландырып бик матур гомер итәсез. Бу алга таба да шулай ук булсын иде. Белегез, без сезне бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сезгә язмыш бүләк иткән икән, бергә гомер итәргә. Сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Җил давылдан саклап кына үстердегез безне сез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-әнкәй сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Яхшы ата да син, яхшы ир дә, без бәхетле җирдә син барга. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Кадерле Кабир Абдулкадирович, баланыкларыгызның бар теләкләренә кушылып, без сезне ихластан туган көнегез белән котлыйбыз. Бәхетле булып, алга таба да гомер итегез. Әлеге җырны сезнең өчен яңгыратабыз. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре.
төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре, әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәни каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә